нәрсә әйтәсе килә, Фирдүскә кагылганда инде чын күңелдән котлыйм. Мин инде дөресе шул булыр дип уйлыйм. Артистларга килгәндә, иң күптәннән мин беләмдер Фирдүсне, чөнки ул Азнакайда эшләгәндә, әле мин 9 класста укыганда, аның белән бергә туйларда йөри идек. Ул баянчы булып эшли иде, мин бии идем, хәтерлим. Бер Актанышта туй эшләп кайтканда, аның копейкасы белән кайтканда аңа 18 яшь ие. Әйләнгәнне дә хәтерлим әле. Былайга түгел, былайга инде. Шул вакытта ук инде теге тулы малай түгел икәнен аңлаган идем мин аның теге. Ничек дип әйтим теге. Ну, Фирзәр Мортазин әйтмешли, февраль тулы ай түгел инде ул дип инде. Үзем дә шул тирә инде, дуслар. Шуңа чын күңелдән котлыйм. Исән сау булсын, бәхетле булсын, энергиясе сүрелмәсен. Теге ник шаккатам мин аның менә концертларда бит карап торам, теге мондый концертны күргән юк теге Бөек Ватан сугышын җиңеп кайткан төсле утыра тамашачы. Әле паровозик белән йөриләр, әле мужиклар җыелалар, әле җырлыйлар, әле көләләр, исең китер, дуслар. Һәм инде форсат белән файдаланып, инде менә биредә безнең хакимият башлыгы Марсель абый да, Марсель Зөфәрович утыра. Әйдәгез, алкышлар белән барлык азнакайлылар исеменнән, артистлар, тамашачылар исеменнән котлыйбыз Фирдүс Тямаевны. Ну, Фирдүснең теләген үтим инде. Күптән түгел әйтте, братан, килсәң, килсәң инде, йырлап биеп торма, просто пародияң күрсәт и все. Все, пародия гына күрсәт тә булды, дип әйтте ул миңа. Шуңа күрә пародияларга кагылып китербез. Дуслар, кемнәр минем концертларда булганы бар, беләләр инде. Мин Салават абыйга бер эш ачып җибәргән идем. Бәйрәм оешмасы. Менә хәзер киң таралды бит инде бигрәк зур шәһәрләрдә бәйрәм оешмалары. Менә Салават абый үзенә шундый бәйрәм оешмасы ачкан булса, әйбәт китер иде. Артистлар белән проблема булмас иде. Әле үзе шалтыратса, артистлар бушка барып та кайтырга мөмкин. Акыллы кеше аңа каршы килми бит инде. Менә шул күзлектән килеп чыккан номер иде бу, дуслар. Әйдәгез, сезнең алкышлар белән башлыйбыз. Любой бәйрәм. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Аллага шөкер, инде минем оешма икенче ел матур гына эшләп киләбез. Оешмам исеме Любой Берәм дип атала. Любой Берәм. Ни өчен Любой Берәм? Потому что миңа барыбер. Шалтыратыгыз, любой берәм ясыйбыз. Хоть туган көн, хоть үлгән көн. Ну, дуслар, шу әйтәсе килә, менә икенче ел эшләп киләбез. 2 ел эчендә бик зур үзгәрешләр булды. Хәзер заказчиклар шылтырта, белмим, әллә теге татар теле белән проблема килеп чыккач, теге мәктәпләрдә кыскарды бит инде татар теле. Әллә шуңа, шуңа күрә, белмим, артистлар, әй, заказчиклар шылтырта, артистлары килсә, русча җырласыннар ди. Ну, мин үземә каршы килә торган кеше түгел. Ярар, әйтәм. Рус җырларын җырлыйбыз, но татарча. Проблема юк дидем. Шуңа күрә менә бүген артистларыма сразу әйтеп куйдым. Үзем эшләгән артистларыма. Любой рус җырын аласыз да, татарча ясыйсыз, мәйтәм. Проблема юк. Алар бит, мәйтәм, ни, русча җырын сорый, сүзләрен түгел. Все, мәйтәм, проблема юк. Менә иң беренче шалтыраткан оешма АТП чыкты, АТП. Автотранспортный. Мин барырга Айдар Галимов җибәрдем. Во-первых, Айдар шунда укыган. Во-вторых, Айдар бик сабыр кеше ул. Андагы сабырлык, ә ул водительләрне үзегез беләсез, ничек гүләйтәләр. Анда түземлек кирәк. Айдардагы сабырлык, мин уйлыйм, Айдар бандит булган булса, сугышканда да болай сугышыр иде, наверное. Брат, ачуланма инде. Ачуланма инде. Мөмкин булса, мин сиңа бер икене манчыйм, яме? Извини, конечно, дип. Шулай сугышыр иде. Шулай күрә, дуслар. Айдар молодец, заманда калышмый. Яшьләр ярата торган модный җырны сайлап алган, шулай иттереп, әйдәгез, АТП, Айдар Галимов. Пошел! Мин Казаннан Уфага кайтып барам, бутылкада лимонад эчеп утырам. Эчә, эчә, тулды минем корсагым, түзә алмадым, водительгә кычкырдым. Остановите, остановите, зинһар, Айдару надо выйти. Остановите, остановите, лимонадка срочно надо выйти. Молодец, молодец, Айдар. Бик ни матур җыр. Әле бу җыр лимонад заводына да туры килә. Анда да җибәрәбез, әрәм булмасын. Икенче оешма, дуслар, мин аптырадым. Болар да безгә мөрәҗәгатьләр икән дип шаккаттым. Ала. Детсад шалтырта. Детсад. Детсад. Әйе, ни ди? Детсад дим бит, там әле. Ни ди? Теге укытучылары, әние, кеме, воспитательләре. Бездә берәм ди, ни Алла онытып теге балаларны иртәнге берәме, ни? Был утренник. Утренник. Точно. Утренник. Бездә ди утренник. Пожалуйста, менә балалар алдында чыгыш ясар өчен берәр энергичный һәм тәрбияле артист җибәрмәс микән ди. Бездә үзегез беләсез. Безнең татар сәнгатендә ил тәрбияле, или энергичный. Ә икесе бергә була алмый. Мин уйладым, уйладым да, боларга Фирдүс Тямаев җибәрергә булдым. Әйе. Энергиясе ташып тора. Тәрбиясе үзе белән, конечно. Ну, ә балалар алдында теләсә кем чыгыш ясый алмый. Алар игътибарын җәлеп итәргә кирәк. Ә Фирдүснең шундый яхшы ягы бар. Ул кая барган үзе дә белми. Аңа шул направление биреп җибәрсәң, беләме, белмиме, акырып, бакырып, утап, ботап кайта ул. Вә алдан ук өйрәтеп куйдым. Битәм Фирдүс, милләтебезгә битәм сәламәт балалар кирәк. Керү белән акырмам әйтәм. Һәм иң беренче сүзем онытмам әйтәм. Исәнмесез, балалар булырга тиеш. Как обычно, атылып барып кереп, мишәрләр бармы монда дип кермәм әйтәм. По-моему, аңлады инде. Әйтәм, җырың тәрбияви булсын, тәрбия русча, берәр балалар җыры булсын, балалар нәрсәдер аңлап калырга, өйрәнеп калырга тиеш җырыңнан дип. Аңлады бугай, шулай итеп, Дисат Фирдүс Тямаев. Пошел! Бергәләп! Ул ясала гел агачтан. Желательно ботаксыз да. Әйтегезче, нәрсә ул? Һәр авылда бар бит ул. Үзе сап-сары була. Кайсыгыз аны белә? Бура! Дөрес, бура! Данир Сабиров! Рәхмәт, рәхмәт, Фирдүс. Бик мәгънәле җыр. Әле балаларның күбесе буран нәрсә икән белми, наверное. Бик матур аңлатып бирде. Шәп әйтте бит. Ул ясала гел агачтан, желательно ботаксыздан. Молодец. Әра, дуслар, өченче оешма ГИБДД шалтырта. Үзебез гел юлда булгач, боларга проверенный кеше җибәрергә булдым. Ул да булса минем якын дустым Фирзәр Мортазин. Һәм Фирзәр бик төгәл кеше ул. Аны хөрмәт итеп мин педант дим инде, педант. Ну, мин үзенә алай дип әйтмим. Ул сүзнең мәгънәсен аңламый ул. Аңа педант дип әйтсәк, син үзең шундый дип маңгайыңа да бирергә может. Ну, Фирзәр, молодец. Старый школа булгач, Лев Лещенконың «Прощай» җырын сайлаган. Аның ГИБДДда танышлар да бик күп, шулай иттереп, ГИБДД Фирзәр Мортазин. Баҗай, ул авылга бик еш кайтмый, әби-бабайга булышмый. Баҗай, минем белән утырып эчми, балыкларга куна йөрми. Баҗай, футбол, хоккей карамый, әҗәткә акча бирми, зато мине сөйгән баҗай, ГАИ начальнигы булып эшли. Баҗай гади кеше түгел, погонында бит три звезды, берәр гаишник туктатса, мин телефонны бирәм дә әйтәм: «Ну-ка, с баҗаем папи». Ләй, ла, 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 ла. Баҗай бар минем! Менә, дуслар, киләсе заказ авылдан бер әбиең шылтырта, аш үткәрәбез ди. Арыслан булмаса күңелсез ди. Пожалуйста, җибәрегез берәрсен дип. Мин уйладым да боларга Яүит белән Зөлфияне җибәрдем. Алар шундый җаваплы кешеләр, аларга нәрсә әйтсәң, алар ул эшне икеләтә яхшы эшләп куя. Мин нәрсә дидем? Урыс җырдан татарча ясыйбыз дип. Болар юк. Болар чит ил җырын тәрҗемә итеп атканнар. Бик җаваплы кешеләр. Бар бит әле теге яшьләр йорты инде ул җырны. Мин тәки аңламадым. Әллә американский җыр ул, әллә мары җыры. Ә кушып былайрак. L'amour mekma la музыка sunna дигән. Әле мин көчкә әйтәм. Зөлфия вообще телен сындыра, наверное. Шуңа күрә тәрҗемә иткәннәрдер. Шулай итеп, ашта Явит Зөлфия. Пошел. Явит белән бергә җәйнең уртасында акчаны ваклатып икәү киттек ашка. Мулла озак сөйли, бөтен халык тирли. 2 сәгать үтте, Җәвит түзәлмәде. Җәмәгать, агузы бисмилла, ашый башласак була. Hey! Ашыйбыз, ашыйбыз, җәмәгать, оялып тормыйбыз, мулланың сүзе бетмәс, күңелләрне күтәрәбез бергәләп. Опа! Менә, дуслар, үзем дә берәр тартырмын да бүгенгә итәр. Мин дә бит теге офиста тәк кенә утырмыйм. Үзем моңланып алам. Бер җырым җырлыйм да. Ой, эшкәртеп аттым шушы җырны. Элеккеге хит булган җырларның берсе. Куй әле, брат, шуны җырлыйбыз да, все. Шәп җыр, шәп җыр. Минем өйләнгәнемә инде 30 ел булды. Өч газиз балам, өч оныгым да туды. Хатын һаман да чибәр, гүзәл кош канарейка. Тик төннәрен интегәм, утырды батарейка. Ой, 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 батарейка. Ой, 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 хатын җылама. Нәрсә телим, Фирдүснең батарея бер кайчан да утырмасын. Һәрвакыт шундый заряженный булсын. Пародист, юморист һәм менә дигән артист Данир.